Анкарада 13 сагат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 27 майы сейшәмбе. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән www.trtdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinla тыңла кушымтасыннан Вот Эст радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән буларны беләсезме язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Мисыр, Катар һәм АКШ бергәләп Хамаска, чынлыкта Вашингтонның якын көнчыгыш махсус вәкиле Стив Уитков әзерләгән ревизияләнгән утны туктату тәкъдиме кертте. Сөйләшүләргә якын булган чыганаклар белдергәнчә, бу хәл килешү төзү өчен ахыргы мөмкинлек буларак бәяләнә. Фәләстин каршылык хәрәкәте Хамасның тәкъдимгә җавап бирү өчен 48 сәгать вакыты бар. Израильнең хәрби хәрәкәтләрен тизләтүе һәм киләсе 2 ай эчендә Газадагы җирләрнең якынча 75%-ын контрольгә алуны максат итеп куюы белдерелә. Бу исә 2 миллион тирәсе фәләстинленең Газаның бары 4тән 1 өлешендә кысылып калырга мәҗбүр булачагын аңлата. Әлеге планнар ахыргы чорда уздырылган югары дәрәҗәле брифингта билгеле була. Израиль көчләре июль аена чаклы 365 квадрат километр булган Газаның якынча 275 квадрат километрын басып алачак. Фәләстин халкы 3 төбәккә кысрыкланачак. Төньяктагы Газа шәһәре, үзәктәге мухаҗир лагерьлары һәм көньяктагы Маҗави җирлеге. АКШ Израильне Иран белән дәвам итүче атом төш программасы сөйләшүләре вакытында бердәм булып калырга чакырды. Эчке иминлек министры Кристин Ноем бу хакта Израиль хөкүмәт рәисе Беньямин Нетаньяху белән турыдан-туры һәм эчкерсез әңгәмә уздыруын әйтте. Ул илбашы Трампның сөйләшүләр барганда бердәмлек кирәклеген ассызыклап, бу юлламаны турыдан министрның җиткерүен теләвен белдерде. Яңа сораштыру нәтиҗәләре Германиядә күпчелек кешенең Израильгә кораллар экспортлауга каршы булуын күрсәтә. Сейшәмбе көнне игълан ителгән анкета Израильнең Газага хәрби һөҗүмнәре һәм фәләстинлеләргә гуманитар ярдәмне чикләвенә карата халыкара тәнкыйть арткан вакытта үткәрелә. Анда катнашучыларның 51% Израильгә кораллар җибәрүгә каршы. Айруча сулчы сайлаучылар арасында бу көчле. Анда 5 кешенең 4-се экспортка каршы чыккан. Канцлер Фридрих Мерц җитәкчелегендәге христиан демократлар арасында 34% кеше Израильгә кораллар экспортлауга каршы булса, 22% бу мәсьәләдә фикерен әйтмәгән. Коалиция партнеры социал-демократлар арасында исә 48% бу экспортны дөрес түгел дип саный. Сораштыру шулай ук Германиянең Беньямин Нетаньяху хөкүмәтеннән ерак торуын теләүчеләр санының артуын күрсәткән. 2023 елның җәендә 33% булган бу күрсәткеч хәзер 44%ка җиткән. Шул ук вакытта Израиль хөкүмәте белән тагын да якынрак мөнәсәбәтләр теләүчеләр саны 23% кына. Сораштыру Германиядә халыкның якынча 3тән 2сенең хөкүмәттән Газага гуманитар ярдәм кертүне арттыру өчен Израильгә басым ясавын теләвен күрсәткән. Бу теләк бигрәк тә өлкән яшьтәге немецлар арасында күп. 65 яшьтән өлкәннәрнең 4тән 3-е Израильгә сәяси басымны арттыру яклы булса, 18-29 яшьлекләр арасында бу күрсәткеч 50%. Төньяк Кореяның тышкы эшләр министрлыгы АКШның Алтын гөмбәз ракета саклану калканы проектын бик хәтәр янаучы инициатива дип тәнкыйтьләде. АКШ илбашы Дональд Трамп 20 майда Алтын гөмбәз системасының дизайнын сайлавын һәм 175 миллиард доллар бәясендәге зур проектны җитәкләү өчен кеше билгеләвен игълан итте. Сейшәмбе көнне Төньяк Кореяның тышкы эшләр министрлыгы әлеге проект турында булай дип белдерде. Алтын гөмбәз планы бу башта Америка принцибының ап-ачык үрнәге. Үз-үзеңне югары кую, тәкәбберлек, мәҗбүриләү һәм теләгәнчә хәрәкәт итүнең иң бөек ноктасы һәм бу чынлыкта галәм киңлегендә атом төш сугышы сценарийсы. Алтын гөмбәз проекты алга киткән сенсорлар һәм ракета тоткарлаучылар белән җиһазланган йөзләрчә иярченне үз эченә алучы глобаль челтәр куллануны максат итеп куя. Бу система Кытай, Иран, Төньяк Корея яисә Русия кебек дошман илләрдән җибәрелгән ракеталарны тиз арада табу һәм юк итүгә юнәлтелгән. Узган атнада Кытай да бу планга кискен каршы чыгып, тирән борчылу белдерде һәм Вашингтонны системаны эшләүне туктатырга чакырды.
Türkiye ovozı dolqunlarında so'nggi xabarlar tinglaysiz. Buyuk Britaniya politsiyasi Liverpoolda mashina bilan kishilarga berib ketuv voqeasin terror akti deb sanamay, Premier Liga chempionligini bayram etuvchilar ziyon ko'rgan bu voqeada 27 kishi xastaxonaga solingan. Biz bu voqeani ayrim bir uchroq deb sanaymiz, hamma uning bilan bayli boshqa kishilarni izlamaymiz deb bildirdi Merseyside politsiyasi shefi o'rinbosari Jenny Sims jurnalistlarga. Bu voqea terror akti deb sanalmaydi deb istadi u. Sims shulay uq voqeadan so'ng mashina yurtuvchi deb o'ylaniluvchi 53 yoshlik oq tanli Britaniya iratining qo'lga olinuvini yetkazdi. Dunyo kunbotish oshiqish yordam xizmati vakili David Kitchen aytgancha, ularni bu voqea shoqqattirgan ham bir shug'a solgan. U Liverpooldagi xastaxonalarga 27 kishining jibariluvini, ular orasidan bir bolani da kiritib, 2 kishining og'ir yaralanuvini rastladı. Kuzatuvchilar bu yo'li shubhalining kim bo'luvi tez orada ochiqlanuvining o'tgandagi voqealardan olingan saboqlar bilan bo'luvini belgiladi. Uzgan joyda Angliyaning Southport shahrida bolalarning biyu darisida bo'lgan pichoqlov voqeasida 3 kichkina qiz bola o'ldi. Bir necha soatdan so'ng shaharlarda bosh ko'taruvlar boshlanib ketdi. Internet osha bu voqea turida yolg'iz ma'lumot taratiluvi natijasida o'ngchi radikal hislar kuchayib boshqa yerliklarga da ko'chdi. Boshdagi yolg'iz ma'lumotlar bu o'tiruvlarni musulmon migrantlar bilan baylab, il bo'ylab oshuv ham protestlar tug'dirdi. Tek so'ngidan Cardiffda tug'an 18 yoshlik Aksel Rudakubana g'ayibli bo'lib chiqdi. U vaqtda kishigu yolg'iz ma'lumotlar taratuvchi o'ngchi akkauntlar uchun bo'shliq tug'dirdi. Bu yo'li politsiya xalqqa tez ham ochiq ma'lumot berib, elekkiga hallarni qobatlamasga tirishgan kebek tuyuldi. Niderlandning shikdan tishungchi siyosatchisi Geert Wilders ilga keluvchi sığınuvchilar sonini keskin ravishda kemituvni maqsad etib qo'yishi 10 moddalik yangi plani bilan tag'in bir topqir bahs tug'dirdi. U shulq vaqtda koalitsiyaga bosim yasab, talablar o'talmasa tilakdoshligini bitirishagi masalasida kesatdi. Haligi plan yer usti shiklarida eminlik bildiruv uchun armiyani o'rnashtiruv ham barliq sığınuvchilarni kontrol nuqtalaridan kiri burib jibaruv shekilli qirish choralarini o'z ichiga oldi. Wilders bundan tish ilg'rak ilga qabul etilgan muhojirlar uchun g'oila birlashuv programmasini vaqtincha to'xtatib turishni so'ray. Boshqa temalarga. Uzg'an shanba kuni Turkiyaning O'rta dengiz bo'yidagi Antaliya qalasida Tatar milliy jiyini sabanto'y o'tkazildi. Antaliyadagi Tatariston madaniyat jamg'iyati uyushtirgan bayram turindagi o'y-fikrlari ham ta'sirlari bilan jamg'iyat vakili advokat ham shoir Faniz Ziyali o'rtoqlasha. 24-mayda Antaliyada xalqaro 5-sabanto'yimizni o'tkazdik. Tatariston madaniyat jamg'iyati uyushmasi bo'larak bek ko'ngilli sabanto'y o'tkazdik. Keluvchilar soni da ko'paydi. Turli tubaklardan jiyildi xalq, tatarlar keldi, Qozondan da keluvchilar bo'ldi. O'yinlar, yarışlar, jir, biyu uyushtirdik. Eng qiziqli o'yinlarning birisi shilaklar olib dengizdan suv ketiruv bo'ldi. Endi qolgan o'yinlarni boribizda bilamiz. Yumurqa bilan qoshiqqa yumurqa qo'yib yuguruv, qopchiq kiyib yuguruv, bog' tortishuv, toyoq tortishuv, shulmak otishuv ham qotiqda tanka izlav yarışlari o'tkazdik. Ondan so'ng ta'mli bo'lsin restoran zinjirlarining yetakchisi bo'lgan Nail Husaynov konkursi uyushtirdi. Tatar oshlari konkursi edi. Qatnashuvchilar orasida 13 kishi ismlikka o'zi ismlarini yozdirdi ham 20 turli tatar oshlari bor edi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi o'rinlar berildi. Juri tarafidan xalq orasidan so'ylab olingan tatarlar tarafidan juri belgilandi ham ular o'zlarining bayonlarini berdilar. Shulay o'zimizning Antaliyada yashovchi tatarlar sahna oldi. Jarmonlari bilan dengiz bo'yida palma og'ochlarining ko'lagasida o'zimizning milliy sabanto'yimizni gurlatdik. Tatariston madaniyat jamg'iyati vakili advokat ham shoir Faniz Ziyali Antaliya qalasida uyushtirilgan sabanto'y turida ma'lumot berib o'zdi. Bu so'nggi xabarlar edi. Tatariston xabarlari.
Мөхтәрәм тыңлаучылар, 27 майда Татарстан Республикасы Татарстан Автономияле Совет Социалистик Республикасы ТАССР төзелү турындагы декретка кул куюлга 105 ел тулуны бәйрәм итә. Әлеге мөһим тарихи вакыйга уңаеннан Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов республика халкын әлеге истәлекле көн белән үзенең Telegram каналында котлады. Котлау өчен Рөстәм Миңнеханов ясалма интеллект белән ясалган видео тәкъдим иткән. Видео язмада ТАССР төзелү турында декретка кул куела. Туган көнең белән газиз ватаным дип язган Рөстәм Миңнеханов. Яшь татар шагыйрәсе Зөләйха Камалова Татарстанның Төркиядәге вәкаләтле вәкиллеге бинасында Истанбул сәнгать сөешүләренә татар музыка уен кораллы курай турында сөйләде һәм аны ясау ысуллары белән таныштырды. Шулай ук ул үзе ясаган курайларда татар милли көйләрен башкарды. Зөләйха Камалованың әлеге чыгышы татар мәдәниятен яшәтү дип исемләнгән чара кысаларында үтте. Анда татар рәссамы Руслан Ибрахимов та татар рәсем сәнгатендә ат фигурасының әһәмиятенә кагылышлы мәгълүматлар җиткерде, тамашачыларга ат рәсеме ясап күрсәтте. Зөләйха Камалова танылган татар язучысы Нурихан Фәттахның оныгы, әлеге әдипнең күптән түгел кабат бастырылган Сызгыра торган уклар романы китабының иллюстрацияләрен Руслан Ибрахимов ясаган. Оның китапта урын алган рәсемнәре күргәзмәләрдә дә тәкъдим ителә. Татар мәдәниятен яшәтү чарасы Төркиядә яшәп иҗат итүче танылган рәссам һәм фотограф Айгөл Окутан тарафыннан Татарстанның Төркиядәге вәкаләтле вәкиллеге ярдәме белән оештырылды. Истанбулда татар-башкорт рәссамнарының сәнгать күргәзмәсендә татарларның чәй ичү традициясенә багышланган тәмле дип аталган хушбуй күрсәтелде. Аның авторы рәссам парфюмер Анна Вахитова. Хушбуйның төп нотасы күрәгә исе. Галерея салоны тамашачыларны күрәгәле чәй исе белән каршылады. Күргәзмә Татарстаннан мәхәббәт белән дип атала. Аны татар-төрек рәссамы Айгөл Окутан Татарстанның Төркиядәге вәкаләтле вәкиллеге һәм Татарстан сәүдә йорты ярдәме белән оештырган. Татарстаннан мәхәббәт белән күргәзмәсе Татарстан сәүдә йорты плазасындагы сәнгать галереясында оештырылды. Ул 17 июньгә кадәр дәвам итә. Мурманск шәһәренең Якташ татар мәдәни оешмасы өлкәнең эчке сәясәт министрлыгы Мурманск шәһәре администрациясе ярдәмендә 5нче тапкыр Төньяк Сабан туен уздырды. Бу хакта Бөтендөнья татар конгрессы хәбәр итә. Бәйрәм 25 майда Мурманск шәһәренең Семенов күленең Лодочная станциясе мәйданчыгында узды. Чараның максаты халык гореф-гадәтләрен, татарларның һәм Мурманск өлкәсендә яшәүче башка халыкларның телен һәм мәдәниятен саклау һәм үстерү. Сабан туе бай мәдәни мирасны күрсәтә, милләт-ара татулыкны ныгыта һәм төбәктә яшәүчеләрне берләштерә торган бәйрәм. Бәйрәмдә Татарстан Республикасының атказанган артистлары катнашында традицион татар концерты, көрәш, гер күтәрү ярышлары, декоратив гамәли сәнгать ярмәнкәсе, традицион һөнәрләр буенча мастер-класслар һәм татар ризыклары дегустациясе булды. Сабан туе мәйданы, үзәк сәхнә, балалар мәйданчыгы, көрәш мәйданчыгы, ярминкә, милли кухня зоналарына бүленде. Татарстан хаҗилары хаҗ кылу йолаларын башкару өчен Сөгүт Гарәбстаны патшалыгына оча башлады. Бу хакта Татарстан Диния нәзарәте матбугат хезмәте хәбәр итә. Хаҗиларның беренче төркеме Мәккә һәм Мәдинәнең изге җирләренә 17 майда юл тотты. Хаҗ кылучыларның төп агымы 26 майда китте. Юлга кузгалган хаҗилар Казанга 15 июньдә кайтачак. 2025 елда хаҗга республикадан барлыгы 1800 хаҗи китәчәк.
Dum RT Hoj resmi Hoj operatori hojilarının soңгы төркеме 31 майда юлга чыгачак. Хожилар Татарстанга 13 июньдә кайта башлый. Соңгы төркем 21 июньдә кайта. Татарстан хәбәрләре. Буларны беләсезме? Мөхтәрәм тыңлаучылар, дөньяның беренче 3 очкыч инженерыннан берсенең төрек булуын беләйдегезме? 1885 елда туган Алияр 1912дә Төркиянең беренче, дөньяның 3нче очкыч инженеры була. Госманлы императорлыгының соңгы елларында ул елларда белем алу 10 ел булган Галатасарай лицейын 6 елда тәмамлаган Алияр Франциядагы Сорбонна университетын бетерә. Аннары аэронавтика һәм машина төзелеше югары инженерлык мәктәбен 1 елда тәмамлый. 1912 елда Төркиянең беренче, дөньяда 3нче югары очкыч инженеры һәм пилоты буларак Истанбулга кайта. Госманлы дәүләтенең соңгы чорларында Галатасарай лицейы һәм Истанбул университетында математика һәм физика дәресләрен укыта. Бу хезмәтләрен җөмһүрият игълан ителгәннән соң да лаеклы ялга чыккан 1955 елга кадәр дәвам иттерә. Бер вакыт декан булган фән факультетында математика дәресләрендә бирә Алияр. Алияр Төркиядә математик фикерләүне үстерү өчен математиканың төрле өлкәләрендә шактый чит ил әсәрен төрекчәгә тәрҗемә итеп мәктәпләрдә укытылуын тәэмин итә. Шулай ук астрономия өлкәсендә китап язган профессор Алияр Истанбулда 80 яшендә вафат була. Буларны беләсезме? Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. İnca Ankara, Radyo Sedaye Türkiye. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdi Radio Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turquía. Esta es La Voz de Turquía. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Тюркия. Юфлет Зари и Тюркия. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا Türkiye Radyo'da. خصوم Türkiye Zayne Radyo Gayanı. Eterçiye Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye ovası. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatkanlar Türkiye Avazı Radyosu. Edo İfonitis Türkiye. Ovdi Radio Glas Türkiye. Jeddah Radio Amriyat Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, Sauti ya Turkiye. Este es Radio Voz de Turkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasot na Türkiye. Efirde Türkiye Avazı Radyosu. İt Türkiye hangi radyoya?
oldu Radyo Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Мактарам таңышар, Түркия авазы радиосыдагы татар түрендәге тапшылары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Түркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 кГс эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңны кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Түркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.